Хәерле иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфир студиясендә Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Кеше шынлы халкы яңа елны каршыларга әзер. Шүпрәле районыннан махсус репортаж. Голос Амадины фестивалендә барлыгы 12 төбәк җырчысы катнашты. Бәйрәмгә изге бүләк Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу уңаеннан Коръән басмасы нәшер ителә. Ирешкән уңышлары булса да, ел йомбаклары белән тулысынча канәгать түгелләр. Шүпрәле районы авыл хезмәтчәннәре бу атнада алдынгылар сыйфатында узып баручы елга башлангыч нәтиҗәләр ясарга җыена. Корылык сәбәпле ашлык һәм мал азыгы үстерүгә тотылган чыгымнар үзен акламады. Шулай да игенчеләр табигать көйсезлекләрен җиңеп чыкты. Шынлы хуҗалыгы, ашлык, шикәр чигендере, сөт җитештерүдәге уңышлары белән еракларда шөһрәт казанган. Шәшүгә киткән чыгымнар буенча быел чираттагы рекордка ис тотканнар, әмма гаять кыры һава шартлары уңышка тискәре йогынты ясаган. Елны үтерәбез. Без киткән результаттар булмый. Зерновойлардан без алдык всего 30 центнер урожай, хотя зерновойлар астына киткән 170 килограмм удобрение дәвә киткән Бездә авыл зур, колхозда терлек күп, 2900 мең секретарлык хуҗалыкларда шәхси хуҗалык эшләр, азык культуралар күп кирәк. Быелгы шартларда һәр гектардан 30 центнер ашык җыю да рекорд. Бу республика буенча уртача уңыштан 2 тапкырга диярлек артык. Төп юнәлеш сөт җитештерү. 2900 баш мөгезләре терлекнең 900 савым сыеры. Мондый катлаулы елда да уңышларны бары технологияләрне үтәү белән генә түгел, тәҗрибәле белгечләр хезмәтенә дә бәйлиләр. Нурзидә Сөләйманова машина белән сыер саву операторлары арасында лидерларның берсе. Әле бөтен күрсәткечләрем яхшы, исән сау, яхшы. 55 баш әлегесе вакытта яхшы савым. Азыкларга килгәндә азыкларыбыз яхшы. Бөтен әйбер җитеш. Вакытында бөтен нәрсә керә. Бүген 26 килограмм сөт савабыз. Бер сыерга 9820 килограмм сөткә чыгабыз. 9820 килограмм сөткә. Хәзер планлаштырган 10 мең литрга дигәндә 404 миллион үткән елга өреш калган булсак, бу ел бу өрешкебез 440 миллион, 9%-ка. Да мин әйтегән тугы хезмәт хакы 43 мең уртача бер кешегә туры килә. Бу үткән елга караганда 15%-ка артыграк. Механизаторлар, сыер савучылар, ветеринарлар, агрономлар, зоотехниклар район алдынгылар сөтенә әзерләнә. Алдынгыларга рәхмәт сүзләрен әйтәчәкләр, лаеклы бүләкләр бирәләр. Кеше шынлы авылында барысы да яңа елны каршыларга әзер. Традиция буенча авыл урамнарын гирляндалар куелган төсле чыршылар, карбыздан ясалган әкият геройлары сыннары бизи. Әлеге кышкы матурлык авыл халкының да килгән кунакларында кәефләрен күтәрә. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Торов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Шүпрәле районы. Хәзер парламент хәбәрләренә күчәбез. Алар белән сезне минем коллегам Алия Галиуллина таныштырыр. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Россия закон чыгаручылар советы президиумында катнашты. Ул видео элемтә режимында узды. Сүз гражданларга социаль һәм медицина хезмәтләре күрсәтү, шулай коронавирус йогышы таралу шартларында үзәктән читтә урнашкан районнарга йөкләр китерүне оештыру турында барды. Утырышны совет рәистәшләре урынбасарлары, Дәүләт думасы вице-спикеры Ирина Яровая, Федерация советы рәисенең беренче урынбасары Андрей Яцкин үткәрде. Дәүләт советы президиумы көзге сессияның финал утырышы көнен билгеләде. Ул бу атнада җомга көнне 24 декабрьдә уза. Парламентарийлар гамәлдәге җир кодексына җирле үз идарә турында законга төзәтмәләр кертергә, закон проектлары белән эшләү, төбәк һәм чит ил парламентлары белән хезмәттәшлек турында фикер алышырга, шулай ук берничә федераль закон проектын карарга ниятли. Фәрит Мөхәммәтшин сессияда узып баручы парламент елына башлангыч нәтиҗәләр ясарга планлаштыра. Дәүләт советы утырышына парламент комитетлары да әзерләнде. Айрым алганда мәдәният өчен кадрлар әзерләү мәсьәләләре, киләсе елга закон проектлары белән эшләү планы, шулай ук Россия төбәкләре парламентлары белән хезмәттәшлек йомгаклары турында сөйләштеләр.
Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышында мәдәният тармагы өчен кадрлар потенциалын үстерү турында сүз барды. Хәзер республикада 173 музей, 18 театр, 19 концерт оешмасы, 2 филармония, 2 цирк, 1000 китапханә һәм 2000 чамасы клуб эшли. Мәдәният учреждениеларында 22 меңнән артык кеше эшли. Хезмәткәрләрнең һәр икенчесе югары белемле. Тармак хезмәткәрләренең квалификациясын күтәрү мөһим. Бу хакта Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпова сөйләде. Депутатлар билгеләп үткәнчә, мәгариф оешмаларында практик юнәлешле проектларны шул исәптән эш бирүчеләр заказы буенча эшли алырлык укытучылар, практиклар җитми. Тагын бер мөһим мәсьәлә мәдәният өлкәсенә яшь белгечләрне җәлеп итү. Тармак оешмаларында ел сайын 25-тән 40 яшькә кадәр хезмәткәрләр саны кими. Авыл җирлегендә бу мәсьәлә аеруча кискен тора. Республика районнарында муниципаль советларының финал сессиялары уза. Аларда халык ышанычлылары ел нәтиҗәләренә башлангыч йомгак ясый. Утырышларда Дәүләт Советы депутатлары да катнаша. Парламентның законлылык һәм хукук тәртибе комитеты җитәкчесе Шакир Яхудин Чүпрәле муниципаль советы сессиясында булды. Ә утырыштан соң парламентарий район үзәге мәктәпләрендә укучыларны тукландыруның ничек куелуы белән танышты. Узган атна сәяси һәм иҗтимагый вакыйгаларга бай булды. Фәрит Мөхәммәтшин Казахстан генераль консулын республика бәйсезлегенең 30 еллыгы белән котлады. Ел инженеры конкурсында җиңүчеләргә бүләкләр тапшырды. Волонтерлар белән аралашты. Шулай ук Татарстан Яңа Гасыр Республика хәрәкәте югары советының йомгаклау утырышын уздырды. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Узып баручы ел Татарстан өчен туризм өлкәсендә 2020 елга караганда уңышлырак булды. Бу чит илләр һәм эчке туризмга да кагыла. Ә киләсе 2022 елны туристик индустрия хезмәткәрләре тагында зур оптимизм белән көтә. Бу хакта Татарстан Республикасы туризм буенча дәүләт комитеты рәисе Сергей Иванов хәбәр итте. Яңа ел бәйрәмнәре вакытында илнең башка төбәкләреннән килгән кунаклар да күп. Хәзер кунакханәләрдә буш урыннар күп калмады, чөнки туристларның күбесе кунакханәләрдә урыннарны алдан заказ биреп куюны өстен күрә. Сүз уңаеннан быелгы туристик индустриясендә шәһәр читендәге урнашу объектларына карата кызыксыну арткан. Ә киләсе елда Казан аэропорты янында зур кунакханә төзелеше тәмамланыр дип көтелә. Казан Федераль университеты базасында Россиянең знания җәмгыятенең яңа мультимедиа студиясе ачылды. Анда фәнни һәм мәгърифәтчелек эшчәнлеге белән шөгыльләнүчеләргә әйдәп баручы белгечләр лекторий форматында дәресләр үткәрә. Биредә фәннең барлык өлкәләрендә эшләүче экспертлар студентларга үз тәҗрибәләрен, профессиональ киңәшләрен бирәләр. Лекцияләр әңгәмә форматында уза. Студентлар үзләрен кызыксындырган сорауларны спикерларга бирә һәм үзләре дә нинди дә булса карарлар тәкъдим итә ала. Белем студиясе студентлар өчен генә ачык түгел, бирегә балалар да, өлкәннәр дә лекцияләргә йөри ала. Катнашу бушлай, шулай ук белем җәмгыятенең социаль челтәрендә онлайн лекцияләрдә тыңларга мөмкин. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу уңаеннан Россия Федерациясе мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе зур бүләк әзерли. 1100 дәнә тираж белән Коръән басмасы нәшер ителә. Татарстан Диния нәзарәтенең матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, изге эш өчен Россиянең мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе бердәм рәвештә акча җыя. Әлеге чара Россиянең 250-дән артык мөселман эшмәкәре катнашында уза. Коръәннәр бастыруга ярдәм итүдә һәркем үз өлешен кертә ала. Шәрык клубы Татар театр тарихының заманча бинасында Татарстан Мәдәният министрлыгының ел нәтиҗәләрен чагылдырган матбугат очрашуы уздырылды. Шунда ук Мәдәният каләме конкурсында җиңүчеләр дә бүләкләнде. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең бер юлы 2 тапшыруы дебют номинациясендә билгеләп үтелде. Раил Садри Татарстан радиосындагы мәдәни тапшырулар тезмәсе өчен бүләкләнде. Күптән түгел яңалыклар тапшыруында күрсәтелә башлаган мәдәни ярдәмче сәхифәсен әзерләүчеләр дә министрлык бүләгенә лаек булды. Үз эшенең осталары буларак озак еллар массакүләм мәгълүмат чараларында мәдәният темасына язган журналистлар да аерым бүләкләнде. Тулай матбугат очрашуында елның иң уңышлы проектлары турында нәтиҗәләр чыгарылды. Минемчә, быел Казанда гына, Татарстанда гына түгел, бөтен Россиядә бик зур игътибар бирелгән безнең мәдәнияткә. Һәм сез үзегез беләсез, быел минемчә иң мөһим проект ул Пушкинская карта проект башланды. Шуңа күрә яшьләр өчен, яшьләрне безнең мәдәният өлкәсенә кертү өчен шушы проект бик мөһим.
Qozanda туган телдә башкаручыларның «Голос Амадины» дип исемләнгән төбәк-ара җырлар фестиваленә йомгак ясалды. Бу Татарстанда узган икенче шундый фестиваль. Йомгаклау гала концертында 12 төбәк вәкилләре чыгыш ясады. Туган телләрдә яңгыраган җырлар фестивальнең матур мизгелләре киләсе репортажда. Төрле илләрдә берсеннән-берсе матур җырлар башкарыла. Һәркем үз туган теленең яңгырашлы әһәнен җиткерергә тырыша. Һәр башкаручының дулкынлануы йөзендә чагыла. Арада инде танылганнары да, сәхнәдә яңа адымнарын ясаучы яшь башкаручылар, фольклор төркемнәр бар. Оригинал аранжировка, үзенчәлекле тавышлар, лирик һәм дәртле биюләргә кушылып җырлыйлар. Борынгы халык уен коралларының уникаль тавышы да ишетелә. Сәхнәдә һәр номер мини-спектакль кебек. Тамашачылар башкаручыларны алкышларга күмде. Илнең 12 төбәгеннән килгән катнашучыларның чыгышларын видеосурәткә дә төшереп алырга өлгерделәр. Наши участники проходили мастер-классы. Безнең катнашучылар вокал, хореография, пластика, сәхнәдә үз-үзеңне тоту, ораторлык сәнгате буенча да осталык дәресләрен уздырдылар. Киләчәктә дә осталыкны ныгыту өчен бу фестивальне уздырырга дип сөйләштек. Финалга әзерлек барган 3 көн эчендә барлык башкаручылар дуслашырга, элемтәләр урнаштырырга да өлгерде. Собирались вечерами все. Бик күп тапкыр кичләрен бергә җыелышып, төрле милләтләрнең туган телләрендә гитара һәм гармонга кушылып, җырлар өйрәндек, үзара якынайдык. Конкурсантларга талантларны осталык дәресләрендә тәҗрибәле остазлар ачарга булышты. Алар арасында Зәйнәп Махиева да бар. Дагыстанның халык артисты Кавказ тавышы премиясе иясе Зәйнәп Махиева фестивальнең махсус кунагы булды. У меня песни народные аварские о любви. Мин башкарган халык җырлары мәхәббәт турында. Шулай ук әнигә, балаларга, халыкка, иҗатка мәхәббәт турында. Безнең бердәм тату булуыбыз, үзара берләшү өчен еш кына шундый матур конкурслар үткәрүебездә бик мөһим. Туган ягына Зәйнәп Махиева Татарстан мәдәният министрлыгының рәхмәт хатын алып китте. Конкурсантларны дипломнар һәм призлар белән бүләкләделәр. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Дөнья белән гармониядә Позис галереясендә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Фәрит Вәлиуллинның күргәзмәсе ачылды. Бу эшче яшьләрне мәдәнияткә җәлеп итүдә яңа тренд. Аны Сергой исемендәге завод республикада беренчеләрдән булып кертте. Хәзер завод хезмәтчәннәрен кайсы эшләр рухландыра? Мәдәният халыкны җәлеп итә. Заводның картиналар галереясендә эшчеләргә экскурсияны автор Татарстанның халык рәссамы Фәрит Вәлиуллин үткәрә. Картиналарда Татарстан тарихы, Идел буе булгарында исламны кабул итү мизгелләре, каршыда Шиһабетдин Мәрҗәнинең игътибарлы карашы. Экспозициядә Пишән базарының уякты һәм булакның соры төсләре, дөнья белән гармониядә тарихи композициясе яңа галереяны баетты. Именно для рабочей молодежи, для того, чтобы люди понимали и необходимость вот этой культуры. Это очень здорово, это прекрасно. Җыштыру гына түгел, мәдәни мөмкинлекләрне дә көчәйтергә. Заводта мондый мөмкинлек май аенда барлыкка килде. Галерея җиңү көне уңаена багышланган күргәзмә белән ачылды. Монысы исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланды. Реализуя вот эти самые проекты, мы придерживаемся люди, чтобы работы могли вот отвлечься. Приобщаться прекрасно. Помимо работы еще должно быть все-таки искусство, должно быть развитие духовное, эмоциональное. Җыштыру мәйданнары үзәгендәге картиналар галереясе дөньядагы яңа тренд. Киләчәк заводлары шундый булырга тиеш. Позиста әлеге фикерне беренчеләрдән булып гамәлгә ашырдылар. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Татар китабын заман шартларына яраклаштырып укучыга җиткерү өчен нинди генә ысуллар уйлап табылмый. Алар арасында укучыга кисә китабын тәкъдим итү проекты да бар. Бу хакта тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан видеоязмасында. Татмедиа бинасында ачылган әдәби кафеда ел буе бер-бер артлы кисә китаплары тәкъдир ителде. Аеруча Казан утлары журналы авторлары белән даими таныштырып бардык. Шушы көннәрдә Сәхнә журналы да заман таләпләренә яраклаштырып кисә китаплары тәкъдим итә башлады. Беренчесе Хур кызлары романы. Менә безнең өчен бу әлбәттә эксперимент. Ничек таралыр, халык ничек укыр. Бу да кызык, чөнки җиңелчә форматланган бар булмый, авыррак эчтәлекле китапларда укып кара кирәк шулай бит.
Китапның тышыннан ук аның каршылыклы атамага ия булуы сизелә. Хур кызлары романы киң җәмәгатьчелектә дөнья масштабындагы проблемага игътибар юнәлтүче әсәр буларак кабул ителә дип шәрехләде Зиннур Мансуров. Ә Мансур Гыйләҗев фикеренчә, хатын-кызның язмышы фаҗигагә әйләнә икән, без ахыр заманга якынлашабыз дигән сүз. Чынлап та без ахыр заманга якынлашабыз. Бөтен татар укучысы бу китапны берничә мәртәбә нәшер итте. Җойсыз темага роман язарга нәрсә әйтергән соң? Мен язучы, дөньяда иң көчле моторлык, иң зур моторлык ул татар кызы дигән моторлык. Ләкин бу гына түгел, татар кызы дигән горурлык та бар. Моңа аның сафлыгы да керә. Аның башка әхлакый яклары да керә. Алайса хәзер татар кызларының никахка кадәр сафлыгы көн үзәк түгел. Это не модно дип урысча җибәрәләр. Авропада шундый бер хлам, шир ургылып керде. Ничек инде әхлаксызлык, бу әхлаксызлык такагыла турды. Роман менә шулар хакында. Темасы җойсыз булса да чын барлык. Ширин яшергән, үлгән дип өйрәтә халкыбыз мәкале. Менә шәһәргә барып кергән авыл баласы, бигрәк тә кыз бала нәрсәләр эшли. Бу китапта ачык күренә. Әсәрдәге геройларның исемнәре дә очраклы түгел. Кызу канлы Владимир Вольфович та татар халкының символ исемнәренең берсе Зөбәйдә дә бар. Зөбәйдә, Зөләйха, Намус, Нәфисә теге Намус романындагы алар өчесе символик исемнәр, дөрес әйткәндә. Бу татар кызларының символик исемен алган, милли бер исеме. Һәм аларны бөтенләй төшереп, битереп тамамларга да тиеш түгел шуңа күрә. Аннары инде миңа аның ошады бүгенге заманга, бигрәк тә безнең бит проза гел һаман әле партия вакытына соңлап кыйбланып, шул чорны нитә язарга тырыша. Ул бүгенге һәм киләчәккә карап язылган әсәр. Хәтта ул менә яңа гына без ишеткән Әфганстанда татарлар яши дигән дә китереп киткән. Аларны информация буларак кертмәгән, менә Әфган сугышы вакытында шунда барып, аларның кышлагына барып, күргән геройлар аша киткән. Табигый итеп киткән аларны һәм шандыра. Хур кызларын тәкъдим итүдә язучының каләмдәшләреннән тыш җырчы Резида Төхвәтуллина да катнашты. Тормышта төрле кешеләр белән аралашабыз, ә менә монда бүген чынтан да акыл ияләре белән очрашу, күрешү, менә шушы Татмедиа бинасында, Татмедиада шушындый кешеләр белән очрашу минем өчен бик зур бәхет һәм зур дәрәҗә булды. Китап тәкъдим итү әдәби кафеда булгач, шәй өстәле янында дәвам итүе дә табигый. Татар булган җирдә шәй белән китап дуслыгы тарих белән расланган. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Идел-йорт һәвәскәр театрлар бәйгесе ел сайын бөтен Татарстан Республикасының һәм Россия Федерациясе төбәкләреннән театр коллективларын җыя. Конкурсның төп максаты һәвәскәр театр иҗатын үстерү һәм җәелдерү. Шамил Закиров исемендәге 21-нче Идел-йорт театр коллективлары төбәк-ара конкурсында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасыннан безнең репортаж. Юкка гына сәхнә ару талуны оныттыра, авырулардан сауыктыра дип әйтмиләр. Һәвәскәр катнашучылар башкару осталыгын чарласа, куючы режиссерлар исә иҗади мөмкинлекләрен камилләштерә. Бәйгедә 100дән артык үзешчән театр коллективлары көч сынаша. Финалга чыккан 12 коллектив үз спектакльләрен Казанда күрсәтте. Алар арасында Краснодар, Самара, Оренбур, Ульян өлкәләре, Чувашия, Башкортстан, Татарстан республикалары театрлары бар. Катнашучылар арасыннан иң-иңнәрен сайлап алу жюри әгъзалары өчен җиңелләрдән булмый әлбәттә. Әмма фестивальгә төпле караш белән бар күңелен биреп эшләүләре нык сөендерә ди жюри рәисе. Елдан-ел безнең бу коллективлар заман белән алга баралар. Бу күзгә күренеп тора. Аларның репертуар сайлавында да сизелә, бу җитди әсәрләр дә бар. Аларның сәхнә бизәлешендә дә, һәм инде алар белән югары белемле режиссерлар да җитәкчелек итә. Бу да артистларның уенына да тәэсир итә. Кыскасы, алар заман белән бергә атлап алга баралар. Театр сәнгате инде ул чын
сәхнәдән аларның сулышларын да ишетеп, жанлы итеп аларны күрү дә бит аның асылы театр сәнгатының. Барсына да рәхмәтле катнашулары өчен, оештырулары өчен, менә шушы сәнгатьне халыкныкы итүләре өчен. Шушы театрларның авыл клубларына, район мәдәният йортларына безнең тамашачыларны җыеп, аларга шу культура хезмәтен күрсәтү ул кирәк тә кирәк. Елдан-ел халык театрлары үзләренең хәвәскәрлегеннән профессионализмга чыгып баралар. География киңәйгәннән киңәя, ул андагы яши торган татар милләтендә уята дигән сүз. Жюри әйтүенчә, елдан-ел катнашучылар остара, хәвәскәрдән профессиональ дәрәҗәгә үсә. Шуңа күрә быел 2 театр төркеменә гран-при бирергә булганнар. Беренче гран-при белән Флорид Бүләков пьесасы буенча сәхнәләштерелгән «Сөясеңме, сөймисеңме» спектакль өчен Башкортстан Республикасы Кушнаренко районының Мизгелләр татар халык театры бүләкләнде. Икенче гран-прига Казан егетләре спектакль өчен Татарстан Республикасы Питрәш районы мәдәният йорты каршындагы Балкыш халык театры ия булды. Гран-при яуладык. Безгә бу бердә көтелмәгәндә килеп чыкты, чөнки без уйламадык та бу теге менә аяз күктә яшен күкрәгән кебек килеп чыкты. Идел йортта без инде катнашып киләбез, һәр ел сайын даими без спектакльләр чыгарабыз. Катнашып киләбез, но мондый үрләргә әле безнең менеп җиткәнебез булмады. Бу елга кадәр гомумән безнең нинди дә булса урын алганыбыз булмады. Инде без гран-при турында теге хыялланганыбыз да юк иде дип әйтсәк тә була. 21-нче Идел йорт бәйгесенең финал этабы йомгаклары буенча җиңүчеләргә лауреат исемнәре һәм һәр номинация буенча акчалата сертификатлар тапшырылды. Бүләкләү тантанасын дәвам итеп, Питрәш районы мәдәният йорты каршындагы Балкыш халык театры инде гран-при дәрәҗәсендә Камал театры сәхнәсеннән үзенең спектаклен тәкъдим итте. Алия Галиуллина, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән татар әдәбиятын барлау һәм таныту йөзеннән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Галиҗәнәп шагыйрь дип аталган әдәби-музыкаль кичәләр циклының чираттагы кичәсе булып узды. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Тел баласын алдым, ни алдым? Күптән юллар. Чара күренекле шагыйрь Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика премиясы, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты, Татарстан Республикасының халык шагыйре Илдар Юзеев иҗатына багышланды. Бу чыннан да елны тәмамлап килә торган бик күп чараларның берсе генә безнең Галиҗанап шагыйрь дигән шушы циклны без булдырган идек. Дөрес без аны һәр кварталны бер шундый проектта эшләдек инде. Минемчә тамашачылар матур кабул итте аны. Телебезнең матурлыгын, аның әдәби нәфислеген милләттәшләребезгә күңеленә үтәрлегә җиткерү инде. Максат шул. Кичәдә Татарстанның күренекле сәнгать осталары, театр артистлары, танылган җырчылар катнашты. Программада Илдар Юзеевның шигырьләре, аның сүзләренә язылган җырлар, спектакльләреннән өзекләр күрсәтелде. Фәннур Хәсәнов, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан хәерлекен Татарстан тапшыруында Шаян ТВ каналы җитәкчесе Рамилә Сәхәбетдинова әңгәмә карарсыз. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.